Узган елларда Сембер татарлары кафе-рестораннарда ифтар ашларын бары тик өлкәннәр өчен уздыралар. Быел алар тәүге тапкыр изге мәҗлесне сабыйлар өчен дә оештырырга булганнар. Мы обратились также за помощью и в социальную службу, чтобы они нам помогли, пригласили также даже на этом мероприятии участвовать не только мусульмане, да и православные участвуют. Мы не делим на национальности, на религии. Моннан берничә ел элек православиядән ислам диненә күчкән элеккеге Мария, хәзерге Мәрьям ифтарның төп оештыручысы. Әлге ресторанның 300 кешелек залына бүген башлыча күп балалы гаиләләрдән, ятимнәр йортларында тәрбияләнүчеләр һәм инвалид сабыйлар чакырылды ди. Собираются в мечетях, делают ифтары, да, какие-то мероприятия, там джума проводится, алхамдулиллах, да, ну, получается просто для детей все равно у нас в городе, правда, мало очень мероприятий, вот поэтому так вот захотели. Шәһәребезнең Тимер юл районындагы Солтангәрәй мәчетендә ифтарларны шулай күмәкләп, быел 5нче ел уздыралар. Көн сайын 3-4 кеше чиратлашып корбан чала. Кайберләренә хәтта көндә җитми кала икән. Истәресләренә тәмнишкәләрне апалар белән кушылып, үзләребез алып килеп, спонсорларыбыз коробка китерәләр бөтенесен. Коробканда помидорлар, кыярлар, конфетлар, печеньеләр, аннар пироглар пешереп китерәләр коробка. Бер белмәгән кешеләр дә киләләр, китерәләр. Бу мәчеттә узучы ифтарларга өстәлләрне хатын-кызлар әзерләсә, кайнар ашны һәм пылауны көн сайын имам Фәрид хәзрәт үзе пешерә. Расулыбыз хадисендә әйткән бит, кем булса да ифтар уздырса, кем булса да авыз ураза тотучыларны ашатса, эчерсә, анарга шул ук аҗр сәвап булыр дигән. Аны аңлап инде Расулыбызның хадисләрен, истәлекле хадисләрен аңлап, без дә инде шулай тырышабыз катнашырга. Авыз ачканнан соң мәчеттә йөзләгән кеше тәравих намазына да кала. Соң дип тормыйлар, ирләре белән килгән хатыннар да намазга баса. Хәзер инде без өлкәбезнең татарлар күпләп яши торган Чардаклы районында. Биредәге татарлар да моңа кадәр ифтар мәҗлесләрен үзләренең иләрендә яисә мәчетләрдә генә уздыра торган булсалар, халык күп йөргәнлектән алар инде 2 ел рәттән шушы ифтар мәҗлесләрен зур спорт комплексларында уздырырга булганнар. Чардаклы районында 10 меңгә якын татар гомер итә. Байтагы район үзәгендә яши. Һәр татар авылында да мәчетләр эшләп тора. Район мөхтәсибе Усман Айбулатов әйткәнчә, ифтарларны күмәкләшеп үткәрү бердәмлеккә инде, үзара аралашу өчен дә кулай урын. Peygamberimiz aytdı, Ramazan'ın bereketi nerse dostluktan, birdenlikten dua kıldı. Biz de elhamdülillah bugün yılışıp Kur'anlarımızı okuduk, dualarımızı kıldık. İnşallah gelecek kurbanlarımızda, urazlarımızda inşallah şulay yılışırga nasip bulsun. Qartayabız demigəli, münəccətlər kiligəli. Ульян шәһәренең Идел аръягындагы мәхәлләдә дә ифтарлар көн сайын узып тора. Татарның бай егетләре аны чиратлашып үткәрәләр. Бүгенге ифтар хатын-кызлар өчен. Авыз ашарга 2 сәгать алдан килеп, бүген бәйит мөнәҗәт кичәсе дә оештырганнар. Апаларның үстәләтләре бар иде. Менә шулай килеп чыкты. Рамазан аенда ифтар алдыннан 1 сәгать ярым алдан җыелыштык. Җыштылар, менә матур гына әйттереп утырдылар, сөйләштеләр, мөнәҗәтләрне әйттеләр. Монсы инде шәһәребезнең Волга спорт арена спорт комплексы. Быел биредә 4нче тапкыр губернатор катнашында өлкә ифтар уза. Оештыручыларның әйтүенә караганда 4000 кешегә чакыру билетлары таратылган. Өлкәнең барлык районнарыннан да 30-40 кешелек делегациялар килгән. Катнашучылар арасында Мордовия, Чувашия һәм Татарстаннан да кунаклар бар. Мөселман кардәшләрне күреп, алар белән аралашып, аларда ничек мероприятиеләр, шу ифтар мәҗлесләре уза, үзебездә ничек чагыштырып, Ondan hakkında şuşlay Ulyanski ülkesindeki kardeşlerle aralaşıp, anlaşıp, birbirine sivazlatır. Yaşarga nasip eylesin de uraza meclisleri Gürken bulup tutkan urazaların kabullardan kılıp ümmetimizge sağlık, selametlik nasip eylesin, ilkenlerimizge tanışık nasip eylesin. Татарстан премьер-министр урынбасары Бөтенья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шәйхрәзиев соңгы елларда Казанда гына түгел, илебезнең байтак төбәкләрендә шулай күмәкләшеп ифтар уздыру матур бер гадәткә киреп бара ди. Әле без кичәгенә Санкт-Петербургта булдык анда. Икенче атнага Чувашиягә барабыз. Аңа Үзбәкстанда булдык, Уфа шәһәрендә булдык. Вакыттан да менә шулай безнең мөселман кардәшләр, татарлар меңләп инде әйтәбез Самар өлкәсе дибезме, Пенза өлкәсе дибезме, Башкортстан дибезме, Астрахань дибезме, Төмән дибезме. Бөтен җирдә менә шулай ифтар кичләре үткәрәбез. 2 май көнне барлык мөселман дөньясы белән бергә Семберлеләр дә Рамазан гаетенә җыелачак. Ульян өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар.